Сирина, менә шундый җырлар була, артистлар белән сөйләшкәндә, җырларга кирәк бит инде, ул җыр гомумән миңа туры килми, тик репертуарда мондый җырда булырга тиеш, шуңа күрә мин аны җырлыйм. Юк, минем белән барсы да яхшы дип, ниндидер җырны аларга тәкъдим итәләр дә һәм тамашачы күңеленә үтеп керсен өчен авыр җырмы ул, кайгылы җырмы ул, аны башкаралар. Ә син әйтәсең, репертуарымда бары тик күңелемә хуш килгән һәм минем тормышымны чагылдырган җырлар гына дип. Авыр түгелме менә шул җырларны башкарырга? Ул бит синең үзеңнең күңелеңнән үткән эчке хәләтең җырларга күчкән дигән сүз. Бөтенесе дә түгел. Әмма ләкин менә бу 2 ел арасында иҗат ителгән җырлар. Шундый бер этап. Әйе, шундый бер этап. Барсы да түгел, барсы да очраклы җырлар дип әйтәсе дә көн. Алар һәрберсе яратып сайланып алган җырлар. Моңлы, халыкчан, рәхәт һәм мәгънәле җырлар инде. Һәм бүгенге көндә бит без замана белән бергә атлыйбыз. Хәзер заманча аранжировкалар белән яшьләр дә тыңласын, яшьләрнең дә колаклары тыңлыйсы килсен дигән өмет белән бит инде. Барыбер үземнең халыкчанлыгымны бер кая читләтәс килми. Чөнки безнең татар җырларында безнең татар моңы булырга тиеш. Менә кушып җибәрүгә бу бит безнең татар җыры дип чит илләрдә торган тыңлаучы кушып җибәрә дә бу татар җыры дип аңласынга. Ширинә! 25 апрель Кайнар хитлар концертында син Күңел кояшым дигән җырны башкарачаксың ул берсе һәм Шулай дидең безгә сер итеп кенә. Ничек барлыкка килде? Аның тарихы бармы? Кыскача гына сөйләп китсәң, шушы җырның синең репертуарыңда барлыкка килү хакында. Күңел кояшым. Аның сүзләре бит инде бик җитди, бик рәхәт. Һәр кешенең үзенең күңел кояшы булырга тиеш тормыш юлында. Әлбәттә инде һәр кешегә үзенчә бит. Күңел кояшы настроение һәм энергия бирер өчен карыйсында тәрәс төбендә үсеп утырган ярангөлдә булырга мөмкин. Шулаймы? Мәсәлән, якты кояш кемдер яңгырдан рәхәтләнә. Үзенә энергия ала да, рәхәтлек ала да эшкә китә. Шуңда көнне буе энергия. Синең өчен күңел кояшы. Минем өчен күңел кояшым гаилә. Әлбәттә, гаилә, ирем, кызым, әнием, сеңелләрем. Менә алар белән барсы да әйбәт булгач, димәк мин җырлыйм. Мин канатлы.